Туембаш җирлегенә безнең ике авыл керә, Туембаш һәм Чуллы авыллары. Безнең монда 227 хуҗалык. Җирлекнең 70 процент халкы шушы итекчелек белән шөгыльләнә. Бу инде безнең элек-электән килгән һөнәребез. Моны безнең әтиләр дә баскан, бабайлар да баскан, бабайның бабайлары да баскан. Бу итекчелекнең инде бер 200 еллык тарихы бар безнең җирлектә. Җирлек халкы инде моны бик яратып башкара бу һөнәрне. Безнең монда шушы эшне эшләү өчен инде барлык мөмкинчелекләр тудырылган. Шушы Туембаш авылында гына да безнең бүгенге көндә менә җиде җон эшкәртү цехы эшләп тора. Бар кешеләр бүген җон алып кайтып сатучы, үзебезнең авылдашлар. Итекнең краскаларын, кислоталарын алып кайталар. Бар үзебезнең калып ясаучылар. Бар үзебезнең инде итеккә станоклар ясыйлар. Төрле кеше инде менә ничек тә булса хәзер инде кул хезмәтен киметергә маташалар. Җыенсы төрле машиналар уйлап табалар. Менә хәзер соңгы елларда кышлар бит инде җылы килә башлагач, инде кайбер хуҗалыклар безнең астына менә шундый подушкалар ябыштырып эшли башладылар. Моны инде яз көне дә киеп була инде, әйтик, көз көне дә киеп була. Су да керми инде. Менә шундый подушкалар. Ә элек инде кара итекләр генә басалар иде бездә. Менә шундый хәзер подушкалар куялар. Хәзер инде менә замана бит инде матурлыкны ярата. Менә шундый матур тапочкалар эшли башладылар хуҗалыклар. Сувенирга, сувенирларга менә шундый итекләр хәзер эшли башладылар инде. Боларны сувенир итеп саталар инде. Мин бу эш белән инде бер алтынчы елымны маташам, эшлим. Бу станокны мин ерактан алып кайткан, Ульяновский ягыннан. Вот, халыкка җон түтәм. Җоннар чистартып бирәм. Эше җиңел түгел инде, пычрак эш. Менә шушы төшин, төшеп кайтам икенче җирдән, икенче җирдә төшәтәм. Яки бүтән кешегә. Үзебез төшәмез без. Үзем генә торгач. И шуны алып кереп салабыз инде бергә. Суга салабыз инде без. На, юабыз. Суга салабыз. Ул кап-кайнар сумы? Кайнар су инде. Минем кул пешми. Ул суда нишли? Суда ул хәзер нидергә тиеш, теге, җебергә тиеш хотя бы. И алып, җыеп процессын күрсәтәме сезгә? Җиденче размерга где-то. Моның өчен, моны эшләр өчен шәләк шул 500 граммлы җоннан. Ә олылар итегенә ничә грамм йон китә? Олар итегенә минеке юып баскач, где-то китә кило бер йөзәр. А обычно бер килодан төшә, теге хатын-кыз итеге. Болары басып бетергән, и хәзер суга салып, җылытып, калыпларга, калыпларга кирәк. Калыпларга кертергә, формага китер, кертергә. И аннан соң калыптан төшергәч, теге киткәч, шушындый була инде. Аны еще аны җон чистарталар әле. Итек сайлаганда беренче эш итек. Аның басылганын карарга кирәк. Ул теге баскалап карарга кирәк. И итекнең бер җайлы бер бар момент. Ул теге басканмы юкмы икән. Аны сытасың. Ир кире кайтса, ул басылган була. Если ул сытылып кала икән шул килеш, басылмаган итек инде. Андыйларда эшләнгән кешеләр бар инде бит. Анысы тизрәк эшләнәме аның? Тизрәк инде, басасы. Эшлисе булган әйбер тизрәк җайлы. Ә менә халык арасында йөри шундый сүз, юка итек, калын итек дигән, ул зависитме бер нәрсәдән? Әйе, юка итек. Ул менә Менә карыйсыз, баскалап. Бу төшендә юка булса, ул теге уже кереп тора. Ул тигез булмый. Тигез кирәк. Уже күренә ул. Бу төшә, ниндидер тотып карарга кирәк инде просто.